эшләрендә кемне алдарга, кемне мактарга, өстәлгә куям аякларны күршәрләшә. Ноябрь буе кырынмадым, кино, телефон юлган тәрәзә, кошлар җырлаша, дуслар һәркем ыңгыраша. Кичә дүшәмбе, бүген дүшәмбе, кафеханә ай, шикәләр төшерерлек урыннар тагын күбрәк булсын, шатлансын. Кеше изләре бәхеттәндер моңсу кулда, чин аяк башта кагыйдәләр, җырла язмасан кардан төш яса, аяк астында шаркылдый фикерләр. Ничек син? Мин бәркие. Киң бик матур бармай исемә. Ничек син? Мин бәркие. Киң бик матур бармай исемә. Тормыш үзгәрә, иреннәр күгәрә, заман үзгәрде, мин дә шул фикердә. Мин җиттем ахрысы барлык читенә, кая кырвалау. Мин көчәм дип алдан асым, дуслар югалсын, дошман шатлансын. Иртән уяндым, максатка ирештем, бәхет якында. Activity profit үзеңне сынау, без кая барабыз, кем кулында бар. Мин яшылудан килмеш актор таза сасын мөкаддәс. Иске урамнар, исемнәре яңа бушлыклар, хыяллар җилтәре билгеле киләчәк заманна фигыле җыр тамамланды, кайда шигаре. Ничек син?